Сәлам баршагызга да, хөрмәтле Туган тел телеканалының тамашачылары. Эфирда сер итеп кенә тапшыруы һәм мин алып баручы Роза Хайруллина. Хөрмәтле тамашачылар, бүген без сезнең белән янәдән Яшьләр мәдәният сараенда. Һәм беләсезме кемнең концертында? Мега дәртле, мега позитив җырчы, бер сүз белән әйткәндә, супер Фирдус Тямаевның юбилей тамашасында без сезнең белән. Дусларым, әйдәгез әле бергәләп Фирдус янына якынрак барып, әңгәмә корып, һәм әлбәттә, сәхнә арты тормышына да күз салыйк әле. Сез минем беләме? Әйдәгез бергәләп. Фирдус, менә син юбилей концертларың белән баш калабыз Уфада инде 4нче көн шыгрым тулы заллар җыясың. Юбилей концертлары, алар синең калган концертларыңнан нәрсә белән аерылып тора? Бүгенге юбилей концертында без җырлыйбыз яңа җырларда, хитларны да җырлыйбыз, танылган җырларны да һәм bir сүз белән әйтсәк, төрле темага багышланган җырлар бар. Анда туганьяк та бар, әти, әни, мәхәббәт, туганнар турында да хәтта җыр бар. Шуңа күрә классик җырлар да бар. Шул ягы белән аерылып тора. Фирдус, менә син концертларыңда да әйтеп узасың, мин җырчы түгел, мин автор, башкаручы дип. Һәм әлбәттә, еш кына синең концертларыңда ишетергә туры килә. Кемнәрне син үрнәкле җырчы итеп саныйсың үз тормышыңда? Шулай бит. Һәм менә бүгенгесе көндә чын көчле тавышлы, белемле, дәрәҗәле җырчылар кызганычка каршы аларга тулы заллар җыюы бик авыр. Ә синең һәрбер концертың шыгрым тулы заллар белән үтә. Кайсы шәһәрдә булуыңа карамастан, моның сире нәрсәдә? Быел сизәм шуны, менә 5 ел эчендә тамашачы белә, кемгә килгәнен, нәрсә көткәнен, баштан киләләр, кем ул, нәрсә җырлый ул, нәрсә сөйли ул. Быел килә әзерләнеп, бәйрәм итәргә килә. Шуңа күрә, мин уйлыйм, быел минем иҗатымны күбрәк яратучылар гына киләләр дип уйлыйм инде. Фирдус, менә сезнең гаиләгездә бит инде Раян исемле улыгыз үсеп килә. Аңа әлегесе көндә 2 яшьтә 7 ай. Менә улың тууы синең тормышка карашыңны үзгәрттеме? Үзгәрә инде, әти буларак, җаваплылык. Хатын миңа бүләк итте, нәсел дәвамы. Без бит мишәрләр, безгә бик мөһим. Хатынга минем мәхәббәтем артты, хөрмәт артты. Чөнки ул миңа бул бүләк итте. Үзгәрәйін, ничек үзгәрмәсен. Мин уйлыйм, миндә генә түгел, һәрбер гаиләдә үзгәрәдер. Җаваплылык арта. Фирдус, менә шул тиклем тиз җырлана торган ритмичный җырларында күп бит инде синең репертуарыңда, үзең иҗат иткән җырлар арасында да. Һәм шулай ук менә йөрәкләргә үтеп керә торган иштәлекле, мәгънәле, әкрен генә җырлана торган җырларыңда күп. Һәм кайсысы булуына карамастан, һәрбер җырың синең кешенең күңеленең төбенә үтеп кирелек иттереп башкара беләсең син. Менә моның сире нәрсәдә икән? Мин җырчы түгел, мин автор башкаручы. Автор башкаручы, димәк, ул үзе язган һәм үзе шуны башкара. Бар
ничектер тиги завод ясаган картинка бар, рәссам үзе ясый. Үзе ясый, ул рәсемгә карыйсың да уйга чумасың, уйга батасың. Шуның кебек мин үземнең җырларымны язгач, тамашачыга үземнең мимик аркылы, шигырь аркылы, сөйләм аркылы, хәрәкәт аркылы тамашачыга җиткерәсе килә, үземнең күңелем аркылы җиткерәсе килә, нәрсә турында бара ул җыр. Ә җырлар болай гына тумый. Шул туганнар җыры, менә быел җырлыйбыз. Ул җырда берничек тә тик утырып булмый. Мин уйлыйм, менә шу залда 1000 урын, 1000 кешенең дә йөрәгенә үтеп керәдер. Чөнки аны болай гына тыңлап булмый. Үзең генә калсаң, әгәр уйланып утырсаң, уйланырга була. Әти җырын әйтеп тотырмын мин. Аның сүзләре дә әти җаным бәгерем, тар түгелме каберең, тар кабердә салкын гүрдә кайнамыймы бәгерең. Бу сүзләргә ничек син елмай утыра аласың. Шуңа күрә ана классик җырлар бар быел. Мин сине барыбер яратам. Ой, җыр үзенә язмыш тиеннәре, лепс стилендә. Аны шулай кайрыш яраталар. Бу әкрен җырлардан әйтәм инде мин. Шуңа күрә мин шулай дип уйлыйм. Чөнки үзең җырны язгач, мин үзем аркылы керәм. Мин әле композиторлардан сатып алсам да, ул җырны үземчә эшкәртәм студияда. Үземчә җырлыйм. Үземчә җырлыйсы килә. Ә менә талантлы, сәхнәгә яңа гына беренче адымнарын ясый башлаган җырчыларга, яшь җырчыларга син нинди киңәшләр бирер идең? Беренче акыл биреп булмый. Чөнки мин бүгенге көндә дә мин әйтәм, мин үземне югары звезда дип, җырчы, йолдыз дип әйтәм. Менә мин әгәр мәңге уйламасам, мәсәлән, Юлякшинны бер 5 ел элек әгәр дискотекада җырлаганын күргән булсам, мин аны әйтә алмыйдым. Мен арга бәя бирә алмыйдым. Менә соңгы 2 ел Радик Юлякшин залларын тутырып җыя. Димәк бит аның харизмы бар. Димәк бит аның энергетикасы бар. Менә соңгы арада әле бездә Татарстанда Әнвәр Нургалиев 20 ел җырлаганнан соң Татарстанда Әнвәр Нургалиев заллар тутыра башлады. Менә белеп булмый бит. Титер менә шундый волна бара. Бер-берен әйтеп булмый. Әгәр мин болай дип уйлыйм, әгәр син иҗат дөньясында яшәсәң генә, иҗатка гашыйк булсаң гына, шул иҗат белән йоклап, иҗат белән торсаң гына, һәм син шул иҗатыңны аңлата алсаң гына, сәхнәгә чыгып була алырсың. Фирдус, менә синең сөйләмеңдә дә, концерт программаларында да сизелеп тора. Син Ходай Тәгаләгә ышанасың. Дугалар белән яши торган кеше бит. Ә менә чыгышларың алдыннан дугалар укып чыгасыңмы? Аерым дуга Коръәннең иң беренче сүрәсе Әл-Хәм сүрәсе инде. Иң зур дуга ул Аятел Курси. Шулардан да зур дуга бармы? Син концертка чыксаң да, иртән эшкә чыгып китсәң дә, юлга чыксаң да, һәр вакытта зур дугаларны укысаң, Аллаһ Тәгалә бер кашанда сине уңышсыз көн бирмәячәк. Мин анарга ничек бер инандым. Мин ышанган килеш инандым. Аллаһ Тәгаләнең барлыгына, берлегенә һәрберебез ышанып яшәргә тиеш. Пастилгә яткач кына түгел, анда соң булачак. Тормышта эшеңдә син каты гына, кырыс кына кеше, шулай бит. Мин бик усал кеше.
Üstsüzlü kişi, prinsipialni kişi. Benim minuslarım köp. Eğer de benim dostlar arasından birisi sözünü ötemese, ben onun birisi yaşmayayım, uğraşmayayım. Çünkü ben sözde tırman kişine yaratmayayım. Ben şüprek iratlar bile yaşmayayım. İrat ol, irat bulurga teyir. Ol üstsüzünde tırga teyir. Onun üzerinin sözü bulurga teyir. Şuna göre gruppada da minusal. Eğer birisi orak geçse benim köp çıkarganda buldu işte. Хотя ол меңе керек кіші, но мен көп шығарам. Меңе керек түгел. Демек ол законны өтемей екен, керек түгел. Hürmetli dostlar, sizin karşınızda Firdus Timayev'nin dostu. Türkümündeki bayançısı, автор başkaruşı, bir söz bile etkende bir köp kırlı talant iyesi Ruzil Valiyev. Ruzil, selam, hayırlı kişiler. Hallerin işik? Allah'a şükür evet. Hazırlanıyoruz konsertқа. Полный готовности. Ruzil, мен сен битен шынапта неше ел дәуірінде Firdus тәшім дейсің, 15 жылға якын, шылай бит? Башлағаннан бері деймін. Башлағаннан бері. Шул мына ең баштан бері бәләкәй генә колонкалар белән башлап җибәргән ең авылларда концерт куядырыйк. Шулай туйлар үткәреп, менә шулай шушындый дәрәҗәләргә җиттек. Аллаға шükür, Аллаға шükür. Ruzil, менә сер итеп кенә әйт әле. Firdus ул сәхнә артында үзенең хезмәттәшләре белән Сезнең белән гомумән әйткәндә нинди мөнәсәбәттә, нинди кеше ул тормышта? Тормышта бик әйбәт кеше. Менә ул сәхнәдә нинди? Тормышта да шундый. Бик ачык, бик кешелекле һәм бик дус була торган чын ир егет. Менә шундый дус ул. Менә ул үзен әйме мин кырыс дип тә әйтте. Бик ничә беренче тапкыр кабатлады ул үзе турында мин бик кырыс кеше дип. Ул сизеләме ул яклап сезнең өчен? Ул ничек дип әйткәндә строгий, усалрак. Усал булмаса, шушындый төркемне менә күпме җегетләр белән бергәләп эшлибез. Усал булмаса, булай торып тута алмасы группаны. Шушы усаллык һәм таләпчәнлек шушы төркемне тута дисәң дә була. Вот. Ул бик яхшы организатор, бик яхшы руководитель. Шул. Рәхмәт. Ruzil, менә синең шәхсән үзеңә килгәндә, синең гаиләң бармы? Юк, гаилә юк. Әле үземә тормыш иптәш эзлим. Син, димәк, кызлар, белеп торыгыз, талантлы егет, автор башкаручы, алып баручы, җырчы, баянист Ruzil Valiyev әлеге сөкөнгә тиклем өйләнмәгән һәм эзләнүдә шулай бит, Ruzil. Ярый. Ruzil, без үз чиратыбызда сиңа, әлбәттә, иҗади уңышлар телибез. Үзеңә тиң ярыңны табып, матур гаилә корып, мәхәббәттә, сәламәтлектә, шатлыкларга күмелеп кенә яшәргә насыйп булсын сиңа. Амин шулай булсын. Бик зур рәхмәт арыз. Бик зур рәхмәт. Дуслар, сезнең каршыгызда Firdus Timayev төркеменең шәп, дәртле биючеләре Rania, Ranis. Rania, Ranis, менә сезгә шундый сорау бирәсе килә. Сез бит инде теге укыган вакытларда, бит кайдадыр элек чыгыш ясаган мизгилләрдә бию көйләренә биеп йөргәнсездер, әйме? Әлегесе Firdusның концертларында сезгә аның шундый дәртле җырларына биергә туры килә. Һәм менә шул тиклем ул дәртле итеп җырларын башкараймы? Без аны сизеп торабыз бит инде аның энергиясеннән. Сез аның җырларына биегәндә үзегез нинди хисләр кичерәсез? Русча дип әйткәндә без просто кайфуем. Рәхәтләнеп, дәртләнеп биебез инде бар. Анда сахнага чыккач бары үзеңне икенче төсле хис итәсең. Һәм анда бөтенләй гел бирелеп биесең. Анда музыкада үзенчә тәэсир итә инде. Анда карамастан, анда гел бүтәнчәләй булып чыга ул. Анда үзеңдә сизимчә каласың. Анда гел рәхәтләнеп, дәртләнеп, бирелеп биесең. Рәхәт. Кадерле дуслар, сезнең каршыгызда Firdus Timayev төркеменең яшь, шибәр, талантлы җырчыларының берсе Гөлзада. Гөлзада, хәлләр ничек? Аллаға шөкер. Firdus Timayev төркемендә син кайчаннан бирле эшлисең һәм нинди хисләр кичерәсең син бу төркемдә эшләп? Firdus Timayev төркемендә мин июль аеннан эшли башладым. Миңа бу группада эшләп бик ошый. Безнең группа бик дружный, дус, bir-birimizga har vaqt yordam berishga tirishib turamiz. Firdus da har vaqt bizni поддерживает. Quvvatli edi sizdan. Har vaqt
миңа бик ошый, мин бик шатмын бу төркемдә Ярый. Рәхмәт. Үзеңнең репертуарыңа килгәндә, сиңа күбрәк нинди җырлар күңелеңә якын? Үземнең репертуарга килгәндә, мин бик татар халык җырларга яратам. Бәләкәйдән инде мин 3 яшьтән бирле сәхнәдә әниемә җитәкләп, әнием белән бергә җырлап йөри идем. Һәм инде үзем музыка көллиятен бетердем. Анда мине шу татар халык җырларына өйрәттеләр. Хәзер инде күбрәк эстрадага кереп барам, эстрада җырлардан җырлыйм. Болай үзем бик яратып башкарам татар халык җырларын. Рәхмәт Гөлзада, без сиңа киләчәктә дә уңышлар телибез. Синең үзеңнең шәхсән сине яраткан, сине кабул иткән тамашачыларың күп булсын. Бәлки киләчәктә үзең дә концертлар оештырып, безнең тамашачыларны куандырырсың, шулай бит? Рәхмәт сиңа. Бүгінгі заманда дуслық югала, шаныш югалып бара. Минем мана югалтасы келмей. Туганнан югалтасы келмей. Минем группада 4 энеке эшли. Эшесе двоюродный, берсе бер туган. Демек, бу нәрсәне аңлата. Мин шаткана, әгәр без шушы бер Аллаһ Тәгалә биргән, менә Аллаһ Тәгалә биргән бит сәхнәне, тамашачыны, акчаны биргән. Әгәр мин шушы Аллаһ Тәгалә биргән, менә халык биргән акча белән мин туганнарыма, якыннарыма ярдәм итә алам икән, мин бик канәгать булачакмын, бик бәхетле булачакмын. Мин бик шат, чөнки Аллаһ Тәгаләнең кемдә сорыйм, Аллаһ Тәгалә мине шу туганнардан айырмасын. Туганнар белән эшләү рәхәт. Әгәр син дәрес иттереп планын куйсаң. Бүгенгесе көндә Фирдус телеканаллар белән эшләү авырмы? Нинди мөнәсәбәтләрдә сез? Кайсы телеканал белән? Туган тел телеканалы белән. Тамашачы яраткан артист белән туган телдә эшләсә, халык өчен яхшы күңелле булачак. Без бит инде артистлар, безгә үпкәләргә дә кирәк түгел. Иҗат кешесе ул нәзик кеше. Менә мин нинди генә кросс булсам да, нинди генә усал булсам да, мин үзем бик мискә кеше. Менә миңа бер сүз җитәме, менә әгәр җитмәсә ул милаш сүз инде, менә аңа игътибар да кирәк түгел. Бик кирәк тә түгел инде. Менә мәсәлән, фотода берәрсе басып тора бит инде, зал тулган, минем белән фотога төшәр. Кемдер менә нәрсәләр килеп әйтсә, мин аларга үпкәләргә, кайф төшә минем. Үпкәләргә могу. Йөрәккә кабул итәм. Бик якын. Бер сүз җитә инде, шунда берәрсе менә нәрсәләр мактап алса инде, менә ишеп йөрим инде мин. Менә шунда иттән биттән дә куанып, иттән биттән дә кайф битә торган кеше инде. Ул мине түгел, сен иҗат кешесе шулай ук һәм бәлкем радио, телевидениеләрнең хаталары да шундадыр. Менә безне аңлап бетермиләрдер. Чөнки без артист бөтенесе бер була алмый. Һәрберсенең үзенең подходы бар. Һәрбер кешегә подход ясап була. Теләгән хәлдә. Шуңа күрә нәрсә дип әйтәм? Туган тел Уфада ул бит инде бердән бер ялгышмасам татар телевидениесе. Татар телевидениесе. Киләчәктә дә безнең җырларны, клипларны, концертларны күрсәтсеннәр. Бергә эшләргә насыйп булсын. Һәр вакытта статуслары үсеп торсын. Үсәргә тиеш, дөнья акчага гына бәйләнмәгән. Шуны да әйтергә кирәк. Хәзер бит кемнең акчасы бар, җырлый беләме, белмиме, матурмы, ямсызмы, карап тормыйлар, акча китереп бирәләр дә һәм әйләндерәләр. Ул бөтен телевидениедә да шул. Ул мәйданда да шул, ТВ-дә да шул, туганда да шул. Карыйсың, анда килеп мән чүпчәр күп. Бу минем уйгана. Бәлкем минем клипне әйләндерә башласалар, тоже чүпчәргә саныйлардыр. Ул может чүпчәргә мин дә керәмдер. Бәлкем дөрес әйтмимдер, но
Кайыр вакытта карыйсың, ну шул чыпчарларга карыйсың, шатланып китәм. Әле мин әйтәм, миннән дә ямсыз җырлаучылар бар икән дип шатланып та куям инде. Фирдус, менә сиңа Башкортстаннан килгән җырчылар ярдәм сорап мөрәҗәгать итсәләр. Мәсәлән, минем Татарстанда да популяр буласым килә, син миңа ярдәм ит әле Фирдус дип дәшсәләр, син аларга ничек итеп җавап бирәсең? Син әзерме аларга ярдәм итәргә? Башкортстаннан гына түгел, кайсы яктан гына булса да ярдәм итәргә кирәк. Безнең татар дөньясы яшәргә тиеш. Башкорт дөньясы яшәргә тиеш. Татар дөньясы яшәргә тиеш. Башкорт артистлары башкорт концерты белән килә икән. Әле бер 4 ел элек Ниндер Сабантуйда күрешкәнек. Районнан иттем. Башкорт артистлары белән. Старый Кулаткада булдым, Шыгырданда булдым инде. Башкорт сәхнәсе тора, татар сәхнәсе тора. Шокатып карап тордым. Шундый матур тамаклар. Үзләренең киемнәре, менә миңа шунысы белән кызык, шунысы белән яратам. Аларның үзләре, менә мин ничек кенә әйтсәләр дә, минем бу елгы концерт башына башкорт биюне. Аллар күрдем, алмадым, гелләр күрдем. Бу куштананы түгел бит. Димәк мин яратам башкорт биюен. Башкорт киемнәрен яратам мин. Аларның харизмын яратам. Нәрсә дәсең дә хата? Нигә без бер-беребезне үстергә тиеш түгел? Гомер үтә, нигә үтә? Еллар арыды, еллары сүтә. Мул яшыккә, сиздермейше, касыз катлар, килен җитә. Яшап калый, кыскырып янып калый. Булдырмышта, игенекләр, эзләр салый. Яшап калый, янып калый. Булдырмышта, игенекләр, эзләр салый. Сез әйтсен! Куланы күтәрәбез! Йыллар тигә! Гомер юллар, бары матур, эшләр бизи. Бармас йөрәкләргә. Җимеш булыр, килеп керер, гомергәсе. Яшап калый, янып калый. Булдырмышта, игенекләр, эзләр салый. Бик шәп, бик матур концерт. Такой азарт, столько эмоций. Biz endi shunchaga kelamiz bu konsertga, bik atuşy, bik yaxshi, bik shodmiz kelganimizga. Siz aның дәртле җырларына басып бийсезме, рәхәтләнеп залда? Бiyimiz, biyedik. Birinchi konsertdan Уфада оңас зур уңышлар. Шундай иҗат җырлар язган өчен, матур җырлар. Дәртле җырлар. Фирдус Имаевның концерты безгә бик нык охшай, күңелле, дәртле һәм без аны нык яратабыз. Onun icadını biz hürmet ederiz. Onun yılları üstü büyük bir rahmet. O büyük durmuşsan, köngülge üstü binirlik yıllar yıllaydı. Sizga konsert chog'imi? Aprelda kelsak kelasizmi? Hozir bundan ishimizni boshlanadi. Bir ikki ishtigaz, Ufa men seni yordam deysiz. Ендегенә без менә отношениялар булмасак та, рәхмәт килгәнегез өчен, хөрмәт итеп, якын итеп килгәнегез өчен. Рәхмәт минем иҗатымны яраткан халкыма, иҗатымны яраткан тамашачыма рәхмәт. 5 ел ул ниндир нәтиҗә. 5 ел эчендә без 1000 ярымга якын концерт куйдык.
Biz 5 yılga neçe yüzmen yol öttük. Ondan artık diske çıktı. 5 tapkır altın barış premisi laureat aldık. Tataristan'da da Başkırstan'da da barlık rayonlarına, avullarına, şehirlerine yarıp çıktık. 3-4 çeyrek darı başladık. 200'ge yakın jır yazıldı. Onların köbesi hit. Bizning ijodimizni hurmat etganingiz uchun bu men endi tomoshachiga aytaman. Meni oilamni yaqin etib, konsertga kelib, shashatlaringiz bilan, bo'latlaringiz bilan quvondirganingiz uchun, o'zingizning olqishlaringiz bilan quvondirganingiz uchun Alloh taolaning rahmati bo'lsin. Alloh taolo sizga o'ylamagan yerdan bersin. Bu mening enimning yaratgan so'zi. Har birimizning istallarimiz mo'l bo'lsin. Har birimizning xayollari turmushga oshsin. Eng muhimi esenlik, sog'lik. Agar esenlik bo'lmasa, sen bir kunga da kerakmisan. Oila esen bo'lsin. Yatiyanilar esen bo'lsin. Tuğanlar esen bo'lsin. Seni anglasınlar. Agar bu turmushda seni anglashchi kishigina bo'lsa, sen yashay olasan. Sizga bek zo'r rahmat. Biz endi sizning bilan birinchigina uchrashmaymiz. Biz endi sizning bilan yaqin do'stlarga aylanib boramiz. Tugan til kanalına bek zo'r rahmat. Gürlesin, yaşasın, hem birge motoruna ortak til tavıp, artistlar bilan oralaşıp, bir-birimizga pishiriq so'zlar otmaycha, bir-birimizni anglab, maqtab, shunday motor garmoniyada, shunday motor tunda yasharga nasib bo'lsin. Rabbim biralam. Amin. Rahmat Alloh taolaga. Rahmat atiyanime, oilama, do'stlarima, tuganlarima, mening tirkamima. Agarda menda birarsin yolg'ishgina ranjitgan bo'lsam, internet chiltarında da bo'la, uramda o'tganda da turli xillar bo'la, tuganlar orasida da bo'la, do'stlar orasida da ranjitgan bo'lsam, meni g'afur etingiz. Men sizning qarshingizda g'afur etaman. Chunki har vaqtda da sen g'afur etinib yasharga tegish. Bek zo'r rahmat sizga. Eson sog' bo'lingіз. Kelasi sharaflarga qadar. Firdus, biz de sana o'z shiratibizda rahmatlarimizni bildiramiz. Sana ijodiy o'ngishlar tileymiz. Oilangda har vaqt muhabbat, iminlik bo'lsin. Seni har vaqt anglasınlar, hurmatlasinlar, quvvatlasinlar. Shunday saqlandirg'ich do'st munosabatlari hukm surgan turkumingda da sening har vaqt o'zingiz istagan o'ngishlarga erishib, kelajakka motor ideyalar bilan yasharga, ijod etarga sizga Xudo taolo kuchlar bersin. Do'stlarim, o'zingiz ko'rib turasiz, Firdusning yanashasida ko'pmi xalq hali ona jibaraslari kelmay, ko'plar aning bilan fotoga tusha, avtograf olalar, quchoqlaylar. Avlinda albatta qanoat yuzi bilan yilmayib bosib tura. Mana shunday yo'l do'stlarim, har bir jiri bilan har bir tomoshachining ko'ngil turlarini o'tib kira turgan avtor boshqaruvchi Firdus Timayev mega super energiyali. Hammin topshiriqni azirlab olib boruvchi Roza Xayrulina kelasi sir etibgina deb atalgan topshiriqlarimda sizni o'zimsizlik bilan kutib qolam. Sog' salomat bo'ling.